Bugün eskişe яңа елны каршылаган көндә үзенең матур туган көнен Новоспасск бистәсендә гомер кичерүче хөрмәтле кодагыебыз Наҗия Абдрәүфовна Рамазанова каршылый, дип башлана иске кулаткыдан килгән котлау сәламе. Аны безгә һәр даим карап баручы яраткан тамашачыларыбыз Ардислановлар гаиләсе, кодагыегыз Мәвлигөл Хусаиновна һәм кодагыз Ринат Яхевич язганнар. Инде ничә еллар бер-беребез өчен бик кадерле кешеләр булып, бер туган кардәшләр сыман якынлашып, Аллага шөкер тату килеш гомер кичергән кодагый дип исемләнгән сөекле кешебезне матур туган көне белән нәкъ шушы карлы буранлы көндә котларга ашыгабыз. Балалар аркылы бер-беребез өчен чын дуслар да, туганнар да булып өлгергәнебезгә ихластан шатбыз. Кода белән кодагый бездән ераграк яшәсәләр дә, күңелләре һәр вакыт янәшә бездә. Бер-берсенә чыннан да туры килгән пар, алар тату гаилә булып, күпләрне сыкландырырлык гомер кичерәләр. Безнең өчен бик кадерләп үстергән кызлары, кода сыман уктырыш һәм булдыклы булган сөекле уллары да аларның йөзләренә кызыллык китермичә баскан эзләреннән атлап киләләр. Уртак булган, нык җепләр белән бәйләгән сөенечләребез, оныкларыбыз да Аллага шөкер, көннән-көн тик шатландырып кына торалар. Кайчан гына бармыйк, алар ачык шат йөзләре, тулы тәмле ризык тавыннары белән каршылыйлар. Үзләренең дә кунакка килүләрен гел көтеп алабыз. Алтын куллы, уңган, тырыш, гаиләсе өчен теше тырнагы белән булып яшәгән кодагыебыз. Рөхсәт ит сине шундый матур туган көнең белән котлап, иң изге теләкләребезне юлларга. Кодабыз белән алда да бер-берегез өчен терәк һәм кирәк булып, баланыкларыгыз өчен тырышып, тулы саулыкта, нык иман, аек акылда 100 яшьләрегезгә кадәр барып җитегез. Кодагый, кышын тугансың, дөнья җылытыр өчен. Ял Раббым, 100 яшеңә җитәргә җитсен кешең. Иртә белән торган чакта күңелләрең шатлансын. Олы бәхет, сөенештән иңнәрең канатлансын. Кодабыз терәк булып гел яннарыңда яшәсен. Өегез оныкларыңның тавышыннан гөрләсен. Без дә исә бергә-бергә гомер буйлап атлыйк. Шатланышып бер-беребезне кодагый дип атыйк. Ягымлы йөзеңә карап һәр вакыт сыкланабыз. Бу бит безнең кодагый дип гел дә горурланабыз. Күз тимәсен, шушы килеш алда озак яшиек, балаларның бәхетен дә бергәләшеп тәтиек. Хөрмәтле Наҗия Абдрәүфовна, туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Балаларың буйга җитсә, оя кырса, икеләтә орта туганнар. Бергә-бергә күңелле яшәсәң, иң якыны була кодалар. Кодаларым сезнең белән яшәүләре күңелле, бәхет белән, шатлык белән үткәрик без гомерне. Кодаларым сезнең белән яшәүләре күңелле, бәхет белән, шатлык белән үткәрик без гомерне. Кодаларының мунчалары гел бергә йөгереп тора, кода арымый. Самаварның суы җитми, очрашса ике кодагый. Кодаларым сезнең белән яшәүләре күңелле, бәхет белән, шатлык белән үткәрик без гомерне. Кодаларым сезнең белән яшәүләре күңелле, бәхет белән, шатлык белән үткәрик без гомерне. Балалар белән чыгабыз урманнарга,
biz gürleşebiz birge tabınlarda ınıqlarını birge süyebiz Kudalarım sizning bilen yaşavlari kungeli Baxit bilen şadlık bilen o'tkarik biz umrni Şadlık bilen o'tkarik biz umrni Xudolarım sizning bilan yashavlari ko'ngilli Baxt bilan şadlık bilan o'tkarik biz umrni Baxt bilan şadlık